Сәлем. Бозатлык радиосында Татарча подкастының 2-нче сезоны һәм аның алып баручылары Эльвира Гарипова һәм мин, Римма Гомәрова. Татарча подкастларны сез озатлык.org сайтында, Озатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз. Татарча подкаст 2. Рима, хәлләрең ничек? Рәхмәт, Аллага шөкер. Әйтеп үтик тамашачыларга, Рима безнең ковид белән авырды, инде иншалла сәламәтләнеп килә. Ул үзенең авыру турында сөйләп алыр һәм без бу теманы да ковидка багышладык. Дөрес әйткәндә, беләбез инде, бу тема ялкытты, бу теманы бик тыңлыйсы да килми, ләкин шул ук вакытта җырчы Максимның Ксения Собчакка биргән интервьюсын 8 миллион кеше караган. Үзебездә безнең менә кайчан чыкты әле Зөлфия Вәлиева белән интервью бик күп кеше карады Инстаграмда авырып алучылар белән. Без bundan бер кая да китә алмыйбыз. Статистиканы яңартып алырга кирәк. Статистика. Biz шундый кызык хәзер, кызык дип әйтәсе килми, кызганыч. Берничә көн элек без яздык 800ләп кеше. Бу Россиядә рекорд. Үлүчеләр саны 800ләп кеше дип яздык. Аннары икенче көнне 828 кеше. Һәм тагын бу рекорд. Һәм тагын хәбәрләр бөтен матбугат чаралары яза. Рекорд. Һәм менә бүген Россиядә 852 кеше соңгы тәүлектә коронавирус юктырып вафат булган. Һәм бу рәсми саннар, моны әйтергә кирәк. Стоп коронавирус РФ оператив штаб мәгълүматлары саннары һәм көн сайын әлеге соңгы тәүлекләрдә 20 мең кеше авырып ала, юктыра, инфекцияны юктыра. Татарстанга килгәндә саннар монда башка төрлерәк. Көн сайын хәзер элегрәк, мәсәлән, сайлауларга кадәр ул көн сайын 50 кеше юктырып бара иде. Сайлаулардан соң моны 60 кеше, 62 кеше дип баралар. Үлүчеләр саны бик аз, ул атнасына 3 кеше булырга мөмкин. Әмма Башкортстанда хәлләр хөртирәк, анда көн сайын 370ләп кеше дә коронавирус ачыклана һәм көн сайын 20ләп кеше үлә. Авыр хәлдә булучылар да күп, моннан тыш алар хастаханәдән тыш пневмония дигән диагнозына аерым алып баралар, бу саннар да арта. Һәм шунысы бар, Башкортстанда тагын 4 ковид хоспиталь яңадан ачылачак. Кайчандыр алар ябылган булган. Мәсәлән, РКБда терапия бүлеген ковид бүлеген әйләндерәләр. Нәрсә инде бу? Бу Башкортстанда саннар дөреслеккә туры килә. Ныграк туры килә дигән сүз дип уйлыйм. Татарстанда миңа калса саннар бик матур, чирләүчеләр дә, үлүчеләр дә әз. Әмма монда шулай ук рәсми статистика икән дә әйтеп барырга кирәк. Чөнки шул ук Любимов эфирларында кызыл зонада авыручылар саны һаман сайын арта тора. Һәм алар берничек тә рәсми статистика белән кисешми. Менә карап алган идем, Мариэлда да 15ләп кеше көн сайын үлә, Ульянда көн сайын 20 кеше үлә. Тик Татарстанда гына атнага 3 кешене биреп куялар. Булсын инде дигән кебегрәк, Мин хәтта аптырап куям. Мәйдәм, Татарстанда гына президент атамасы, Татарстанның юллары яхшы һәм бу шундый бер матур оазис кебек күз алдыма килә. Монда хәтта коронавирус та юк. Монда бердәм Россиягә бөтенесе гөрләп тавыш бирәләр. Шундый тавыш бирү буенча да, ковид буенча да аерым бер сылтанат сымак. Кайбер чакта Төркмәнстан мисалы да искә килеп төшәйме? Бөтенләй ковид булмаган имештер ки. Әгәр рөхсәт итсәләр, республика бөтенләй үзен ковидтан тыш аерым төбәк дип игълан итәр иде. Рима әйтеп китә башлады, Михаил Любимовның Инстаграмы турында һәм аның ТНВдагы сюжетлары турында. Ул Татарстанда ковид темасы белән эшләүче иң популяр журналистларның берсе. Ул кызыл зонада инде әллә ничә тапкыр булды һәм менә ул Инстаграмда нәрсә дип язды. Монда
Көн сайын Казанның 7-нче хастаханәсенә дә генә 200 кеше килә ди. Рәсми статистика көненә 60 авыручыны бирә. Бу Татарстан буенча. Хастаханәгә 200 кеше килә. Ул рәсми статистиканы театраль статистика дип атый һәм менә бүген рәсми бирелгән саннарны көндәлек түгел, сез аны сәгатьлек дип исәпкә алыгыз дип әйтә инде ул. Бу куркыныч тенденция, әлбәттә. Чөнки халык булай да ышанмый. Ковидның бар икәненә, куркынычына. Менә. Ние ышанмый алар, Рима? Ул Любимовның теге астында диярсең инде, Инстаграмда да язалар. Сезгә ышанмыйбыз, сез безне куркытасыз, сез безне куркытып, вакцина ясатырга мәҗбүр иттерәсез. Каян килә менә бу ышанмау? Беренчедән, менә бу дәүләтнең үзенең аңлашылмый торган сәясәте. Дәүләт үзе дә һаман аңлый алмый, нинди позицияны алырга. Әгәр менә чынлап та чын статистиканы күрсәтсәләр, хастаханәләрдәге чын менә бу вазгыятьне күрсәтсәләр, халык бәлки аңлый башлар иде, чын икәнен, нинди куркынычы барын, реаль куркынычны аңлый башлар иде. Бу беренчедән. Икенчедән, әлбәттә, менә бу вакцинацияга аудару, вакцинацияга мәҗбүр итү кебек сәясәттә бара. Һәм бик дөрес сәясәт дип әйтеп булмый аны. Ул ничектер дөрес төзелмәгән сәясәт. Ягъни, әлбәттә, анда наданнар утырмый, вакцинаның кирәк икәнлеген белә торган, вакцинаның кирәкле шәй икәнен аңлый торган кешеләр утыра, ләкин алар менә шуны аңлаешлы итеп халыкка җиткерә алмый. Хөкүмәткә бик кирәкле әйбер икән, хөкүмәт бик тырыша икән, димәк, бу халык өчен файдасыз әйбер. Аеруча файдасыз гына түгел, зыянлы әйбер дип аны кабул итә. Чөнки монда әле вакцинага яки ковидның үзенә ышанмау түгел, хөкүмәткә ышанмау дигән әйбер дә бар. Халык инде бу түрәләрнең, сәясәтмәннәрнең сүзе белән гамәле аерылганын ул күреп тора. Һәм менә шушы коронавирус вазгыяте дә шушыңа килеп тора әле. Һәм шуңа өстәп WhatsApp-ларда таралган видеолар, YouTube-ларда таралган ниндидер теге теория заговорлар, халык аларга ныграк ышана, алар ничектер ышанырлык иттереп, теге матур иттереп, шундый гади тел белән, ничектер ясалган. Ой, минем аларын тыңлаганым бар, аңа ничек ышанып буладыр, мин аңламыйм. Чөнки алар бөтенесе дә бер чамарак аргументлыйлар, дәлилләре дә бер төрле, аларның хәтта интонациялары да бер чама. Монда әз генә критик фикерләвең булса, кешенең сөйләгән яки ниндидер информацияга карата әз генә бу чын микән дип уйлый торган гадәтең булса, аларга ышанырлык түгел. Ләкин WhatsApp видеолары, алар шуның белән дә көчле, алар эмоцияларны эләктереп ала белә. Шул эмоцияларга ябышып, менә бу дөрес булмаган фикердә кереп утыра халыкка. Бүген әле шундый ни килде, минем бер дус кызлар чатында медик кыз җибәрә. Һәм мин аңа шундый көлдем, ниһаять таптылар халыкка аңлаешлы, ни дип инде, аңлаешлы аңлату ысулын таптылар дип, анда ниндидер бер рус телле гәзиттән астрологик ни бар иде, календарь, кайсы йолдызнамәләргә, кайсы зодиакка, кайсы даталарда прививка ясатырга ярый. Кайсы көннәрне ясатсаң әйбәт, кайсы көннәрне ясатсаң начар. Менә анда 3 баганалык таблица, һәрбер ни каршысында кучкарларга, кайчан арыстаннарга, кайчан. Мен әйтәм, ниһаять, мен әйтәм, халыкка аңлаешлы аңлату усулы таптылар. Анда күпме медиклар сөйли, кирәк дип, күпме анда дәүләт сөйли, анда фәнни журналлар язалар, прививка кирәк, анда ниндидер ниләр уздыралар, сынаулар уздыралар прививкаларга. Юк, халыкка аңлашылмый. Менә гороскоплар чыга башлагач, бәлки халык тизрәк аңлый башлар. Супер бит бу, супер. Яки ай календаре чыгарырга, менә бу көнне. Кеше бит хәзер авыл кешесе бигрәк тә кыярда утыртмый, ни дә чәчмей, ай календарына карамыйча. Анысы әле бәлки дөреслеккә туры киләдер, теге табигать фәлән дигән, теге су күтәрелә, су төшә дигәндәй, айның нинә карап, фазасына карап, чәч кистерүчеләр бар, айга карап, эш башлаучылар бар. Мин аңлап бетермим, ләкин үзләре беләдер, әгәр бу аларның сәламәтлеге өчен ниндидер файда китерә икән, рәхәтләнсеннәр.
Но йолдызнама миңа ошады бик шәп әйбер. Бер кызга әйбер искә төште. Бер гәзиттә эшләгән чагында без кыз йолдызнамасын бирергә онытканбыз. Атналык йолдызнама. Бөтенесен биргәнбез, менә кызга бирмәгәнбез. Ничектер төшеп калган. Беребез дә күрмәгәнбез, чыгып киткән шулай. Гәзит чыкканнан соң Татарстанның бөтен кыз йолдызлыгы астында туган кеше шалтыратып безне ачулангандыр. Бер кашанда уйламыйдыр аны йолдызнама укыйлардыр дип. Аны ахыргы биткә теге тишеккә тап куясың инде гадәттә. Вакцинаға ышанмайбыз, неге йолдызнамага ышанабыз, укыйбыз рәхәт белән. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Аннары бит менә бу Россиядә кайбер вакытта менә бу дарулар исемлеге дә кайчагында йолдызнама төзегән сымак. Мәсәлән, ковидның башыннан ук чыкты менә бу орбидол дигән сүз. Аларның хәтта реклама башланды коронавируска каршы дару дип. Юкса башта Кытайда башланган иде бу тема. Орбидол коронавируска каршы ярдәм итә дип. Аннары шул Кытайлар аны кире кактылар. Бер кайсыда да расланмаган, бернинди файдасы да юк, хәтта зыяны да бар, төрле начар эффектлары бар дип. Юк, безнекеләр һаман аны куша нигә рекомендацияларга, ул һаман исемлектә бар. Аны күптән түгел генә алып куяргамы, алыштырыргамы килештеләр бугай. Ләкин ул барыбер исемлектән алып ташланмаган. Ул теге җиңел формада чирләүчеләр өчен һаман ниндидер бер исемлеккә тәкъдим ителә. Сиңа нәрсәдер биреләрме шундай вируска каршы дару бу юлы? Мин авырым дип табибка барганда, минем әле тест нәтиҗәләре юк иде, минем шул көнне генә ПЦР тест алдылар. Һәм бөтен симптомнарымны сөйләп биргәчтен, анда табиб ковид да димәде, түгел дә димәде, антивирус дарулар язып бирде. Һәм әгәр температура төшмәсә, антибиотик эчәргә кушты. Мин шул хәтле көттем менә бу температура төшкән, чөнки иң яратмаган әйберем антибиотиклар, чөнки аларны эчә башласаң курсын эчеп бетерергә кирәк. Икенчедән аның файдасы бер булса, зыяны бәлки 5 булыр. Минем шундыйрак бар, стереотип бар антибиотиклар белән. Минем температура Аллага шөкер 2 көн генә булды, аннан соң төшә башлады. Шуңа күрә мин менә бу антибиотиклардан башка табиб нәрсә язып биргән барысын да эчтем. Һәм булар барысы да тфу-тфу ярдәм итте. Юкса табиб коронавируска каршы дип бирмәгән иде. Менә бу бөтен симптомнарны алды, шундый җиңеллек килде. Чөнки иң авыры менә бу баш авырту белән ютәр иде. Соңыннан табиб үзе шалтыратып хәлләремне белеште. Һәм һәрбер кешегә бит дәүләттән бушлай бирелергә тиеш дарулар, препаратлар ул килеп алырга кушты. Әмма мин бармадым. Әгәр булса, хәбәр итәрмен, килеп алырсыз диде. Мин бармадым, чөнки урамга чыгып йөрүнең файдасын күрмәдем. Бездә нәрсәсе яхшы, мин үзем моны яхшы дип уйлыйм. Менә бу табибның минем өйгә шундый рецептлар язып җибәрүен, өйдә авырырга дип кайтарып җибәрүен. Һәм өйдә авыручыларга да дарулар бирүе ул бик яхшы әйбер. Чөнки беренчедән хастаханәләрдә урын булай да әз, һәм менә бу өйдә авыручылар хакына алар койка урыннарны арттыралар. Менә бу ышанмауны сөйләй башлаганнан соң антиваксерлар дип әйтәләр инде. Вакцинага каршы, гомумән ковидны кабул итмәгән, гомумән ковид дөньяда юк дип санаучылар, маска, битлек киюгә каршы кешеләр турында да сөйләшәсе килә. Чөнки хәтта шундый дәрәҗәгә барып җитә ки, бер гаиләдә кешеләр ике төрле фикер йөртә һәм алар теге талашып бетәләр, дуслар талашып бетә бер-берсе белән. Кемдер әйтә, ник ясатасыз ул вакцинаны, аның зыяны белмисез, сез аның киләсе буыннарда нәрсә килеп чыкканын, 5 елдан нәрсә килеп чыкканын. Берсе әйтә, гомумән ковид юк бит, ул бит анда каяндыр уйлап чыгарылган. Белмим инде. Менә шундый әйберләр һәм мин үземдә дә андый ниләр булды, кайбер дуслар белән хәтта теге сөйләшмәс дәрәҗәгә җитеп туктадык. Гаиләдә Аллага шөкер, алай бер яклы фикер. Дуслар арасында бик авыр хәл инде. Мин хәтта теге гражданнар сугышы хәтерләтә. Шул әйберләр искә килеп төшә. Теге семьяда бер-берсен хәтта ки сатып, нитеп, талашып. Мин уйлап куйдым, нишләп минем тирәдә антиковидниклар юк соң әле дип. Теге ковид пандемия башланганда алар күп иде бит.
Ниндә язалар иде, Фейсбукта язалар иде, Инстаграмда язучылар бар иде дип, кая булдылар саны дип уйлап куйдым. Мин аларны дуслардан алып ташлаганмын икән, хәзер менә аңладым. Чөнки мин андый әйберләрне ничектер кабул итә алмыйм, тыңлый алмыйм, чөнки анда менә шундый сүзләр яңгырый иде. Бу шундый глобаль спектакль, ясалма уйлап чыгарылган әйбер. Мин моның нәрсә икәнен беләм, әлегә әйтмим. Менә бу ниләр үткәчтен, спектакльләр үткәч, мин сезгә аңлатырмын моның нәрсә икәнен дип. Бу спектакль әле һаман үтмәде, әле һаман ул кешенең фикерен сорарга вакытым да юк, нидә юк, сәбәп тә юк. Ну вот 2022 елларда бетсә, бәлки сорармын. Ничек хәлләр, нәрсә булды бу дип, бу акыллы кешеләрдән. Әмма шунысы яхшы, мин үзем моңа кадәр акыллы дип санаган, теге, ничек дип әйтим, төпле белемле, төпле фикерле кеше дип санаган кешеләр арасында мондый зарарлы фикерләр булмады. Бу минем өчен шундый бер күрсәткеч булды. Ягъни, мин уйлыйм икән кеше турында бу шундый төпле фикерле кеше, моның белән киңәшергә була, моның фикерен сорарга була дип. Менә андый кешеләр гайрәтне чикермәделәр. Ягъни, алар сәламәтлекләренә дә игътибарлы җаваплы карыйлар, башка кешеләр сәламәтлегенә дә җаваплы карыйлар. Интернетларда андый зыянлы фикерләр таратмыйлар. Менә шул яктан миңа ковид шундый күрсәткеч булды һәм син менә дөрес әйтәсең, кайбер вакытта гаиләләрдә кисәк икегә бүленә фикерләр. Дуслар арасында бу үзенчә гражданнар сугышы. Чөнки монда фикердән генә башланса да, бу бит барыбер сәламәтлеккә кагыла. Бу барыбер җәмгыятьне икегә бүлә һәм плюс эмоциялар да килеп кушылгачтан, әлбәттә, дуслыклар өзелә, гаиләләр икегә аерыла дигәндәй. Шулай ук ковидның менә бу пандемияның бер нәтиҗәсе. Менә шундый җәмгыятьтә менә шундый из калдырып үтә. Менә бу уңайдан без Америкада, Нью-Йоркта медсестра булып эшләүче Регина белән сөйләшкән идек. Ул безгә бераз гына үзенең тәҗрибәсен сөйләп китте. Ул тәҗрибәдән бигрәк менә шушы дуслар белән сөйләшмәй башлауга кагыла. Ул беренче ковид башланганда реанимациягә эләгә, ягъни реанимациядә эшкә эләгә һәм шул ук вакытта ул авырлы да була, йөкле дә була. Ул бөтен авырлыгын күрә. Америкада да шулай ук ковид авыр булдымы, анда да кешеләр күпләп үлде. Менә аны тыңлап үтик әле. Тот человек, которым я была до ковида, и тот человек, который я стал после ковида, это совсем разные вещи. Была такая ситуация, о которой я даже не могла с кем-то говорить. То есть я думала, что я вообще умру. Я была беременна. Вот. А сейчас я немножечко другая. Уже, можно сказать, не так боюсь. Но, конечно, понимаю, что если заразишься и что-то с тобой случится, то что-то с тобой случится. Ковид, он так и останется с нами. Вот. Он никуда не уйдет. Это... От гриппа мы избавились, я вообще с гриппом никого не видела, да? А вот ковид, наверное, не избавимся. Ягъни менә реанимациядә эшләгән кешегә дә ышанмыйлар инде. Эльвира, ышанма, ул шундый рәхәт, шундый тынычландыра, ул шундый ни бирә, күңелгә ышаныч бирә димсең инде. Ышанма, күңелгә ышаныч бирә. Мәсәлән, мин авылга кунакка кайтсам да, мин анда 2 атна тордым, 3 атна тордым дигәндәй. Менә бер атнадан соң минем үземдә дә башлана ул. Барысы да әйбәт икән, барысы да яхшы икән. Интернетны ачмасаң, менә бу статистиканы карап бармасаң, урамда бит бер нәрсә дә юк. Урамда анда җил исә, яңгыр ява, кояш чыпчыклар очып йөри, яфраклар төшә. Ковид юк. Анда барысы да әйбәт. Анда ниндидер ниләр килә, менә бу кайта авазлар. Ой, фәлән абый нигә хастаханәгә барып яткан икән, аннан соң хатыны барып ятып чирләп килгән икән. Һәм ул тиз генә таралып бетә ул хәбәр, аның ни калмый. Бик нәтиҗәсе дә калмый, бик утырып калмый ул күңелгә. Җиңел чирләгәннәр икән. Димәк, бу грипп сымак икән. Һәм бөтен өстендә дә шундый тәвәккәл ышанычлык, менә моның грипп булуына. Ой, ул бит грипп кына. Менә бу ниләр, WhatsApp-тагы теориялар аларга тизрәк барып җитә. Чөнки WhatsApp ул шундый платформа, интернетны чартытса да WhatsApp-ны яхшы эшли. Авылда менә бу ни башлана. Ничек була? Ул русча булыр иде, наверное, благодать димсең инде. Барысы да яхшы, барысы да рәхәт. Алла бергәнне шөкер итеп, иң мөһиме сугышлар булмасын, иң мөһиме бәрәңге булсын.
яңгыр яусын, яшиләр шуның белән. Һәм ул рәхәт, ул шундый күңелгә тынычлык бирә. Бу бәлки психика өчен әйбәттер. Теге паника юк, стресс юк. Бу моның бәлки үзенең шундый дәвалау бар, эффекты бардыр, профилактика дигәндәй. Әмма шәк кенә интернет куллана башлыйсың икән, цивилизациягә килә башлыйсың икән, аңлыйсың. Менә бу кызыл зонаның нәрсә икәнен аңлый башлыйсың. Менә бу медик булып эшләүче дуслар белән аралашу яңаргачтан, авылдан киткәч, син чынбарлыкка барып төртеләсең. Аның нәрсә икәнен аңлый башлыйсың. Пандемия башланган вакытта минем өчен иң куркыныч әйбер ул нәрсә булды. Менә бу медик дуслар. Чөнки алар ялганламый. Вот аларның эшендә нәрсә бар, алар шуны дөресен әйтә. Һәм сиңа бернинди статистика да кирәк түгел, бернинди интернет да кирәк түгел, ул видеолар, обзорлар да, аналитика да кирәк түгел. Син аңлыйсың моның нинди реаль куркыныч икәнен. Шул бәләкәй генә ниндидер вирусның күпме кешене кырып салганын сиңа синең ышанычлы чын дусларың әйтеп тора. Моңа ышанмам дип утыру ул бик мәзәк. Минем, мәсәлән, туган абыем былтыр май аенда минем битлек киеп йөрүемнән, перчаткалар киеп, теге җәмәгать транспортында утыруымнан көлеп йөрде. Аның көлүе дә матур шундый. Нәрсә уйласың килмәйме дип инде. Туган абый үзе менә бу группа риска, ягъни мин аның үзен нитергә куркам. Мәсәлән, аның үзенә менә бу коронавирусны каяндыр эләктереп алып кайтып, аңа йоктырырга куркам. Чөнки ул зур яшьтә, пенсия яшендә, һәм аның хроник авыруы да бар, үпкә юлларына кагыла торган. Ул миннән көлә. Нәрсә ди, сакланып йөрисеңме ди? Үзе рәхәтләнеп йөри иде. Транспортта ярыяларның офисларын бикләделәр, яптылар вакытында. Пандемия вакытында, изоляция вакытында. Ул миннән ярты ел менә шулай көлеп йөрде. Мин үзем акыл өйрәтмәдем, чөнки ул югары белемле кеше, ул миннән акылрак. Мин бер нәрсә дә әйтмәдем. Ләкин ноябрьдә шундый хәл булды, мин Казанда идем, ул миңа шалтыратып, "Үскәнем, җиңгәчәң үлде" диде. Алар аерылган иде, җиңгәчәй нидән? Ковидтан. 85% үпкәсе янып. Шуннан соң абый тест ясатты, компьютер томографиясы да ясатты. Һәм менә үзем йоктыргачтын, мин бит инде аңа шалтыратып сорадым, без күрешкән идек соңгы атнада, синең хәлләрең ничек дип. Борчылып шалтыраткан, ул әйтә, сеңлем, минем бар диде, вакцина бар диде. Мин прививка ясаттым, минем өчен борчылма диде. Ягъни кешегә, ышанмый торган кешегә Алла бирмәсен, әлбәттә, Алла язмасын андый белән очрашырга. Менә шул шәхси үзенең, ничек дип әйтим, шәхси трагедиясы булмыйча, тиз генә барып җитмәячәк. Азатлык радиосы. Татарча подкаст 2. Хәзер инде элек сугыш вакытында бер гаиләгә дә керми калмады сугыш дип әйткән кебек, менә бу ковид хәзер бер гаиләгә дә керми калмады инде. Бу инде ышанмыйча яки курыкмаска дигән сәбәп тә булмаска тиеш инде бер яктан караганда. Ләкин менә шул син әйткән белән мин килешәм, теге психологик яктан кеше менә шушы әйберне нык эшкә кертеп куя, онытырга тели һәм шуның белән бәлки ул исән дә калырга тырышадыр. Белмисеңме, бер китап бар иде, "Красотка 13" дип атала, кем язган соң әле, Лисколи. Анда бер кыз урманда, бер кыз югала, 3 елдан гына кайтып керә. Һәм 3 елда нәрсә булганын кыз бөтенләй хәтерләми. Чөнки чынлыкта ул бик авыр әйберләр кичергән ул урманда, анда аны көчләгәннәр, аның баласы туган, менә ул яшь кенә кыз инде, кичкенә, аның баласы туган. Һәм менә ул өенә кайтып керә, аның бөтен җирендә синяк, аякларында күгәргән, ниләр, кан эзләре бөтен җирдә. Һәм менә ул әйберне ул оныткан, чөнки аның менә теге психикасы аны бу әйберләрне оныттырган. Әгәр бу әйберләрне оныттырмаган булса, ул акылдан шашып, гомумән теге исән дә кала алмас иде бәлки. Әйе, менә бу паника дигән әйбер ул бик көчле. Мәсәлән, пандемия дигән сүз чыккачтан, менә бу статистика соннары килә башлагачтан, мин төннәр буе йоклый алмадым. Чөнки мәсәлән, үземнең туганнар яшәгән районда менә бу
статистика саннары бар микән дип көн саен тикшерә идем. Монда шуны әйтергә кирәк, үзең өчен курыкмыйсың, олы яшьтәге туганнарың өчен, якыннарың өчен куркасың. Һәм аларга юкмаса ярар иде, алар авырмаса ярар иде дип көн саен борчыласың. Бу йөрәккә бик нык бәрә. Һәм мин соңрак аңладым, менә бу статистикаларны, интернетны, төрле мәгълүмат чараларын укуны әзрәк киметергә кирәк. Аның да чамасы булырга тиеш, чөнки бу чынлап та бик нык бәрә психикага һәм акылдан шашырга мөмкин. Бәлки аны тынычрак кабул итсәң, белмичәрәк, мәсәлән, бу хәтле укымыйча, күзәтмичә статистикаларны, бу ни белән бәрелешсәң, авыру белән бу, бәлки җиңелрәктер дә, чөнки син тыңлыйсың белгечләрне генә, ягъни табиб сиңа шуны кадарга кирәк дип әйтә, һәм син ярар, табиб кушканча гына эшлисең, төрле куркынычларын укымыйсың. Һәм бу сиңа җиңелрәк бирелергә тиештер дип уйлыйм. Бәлки шуңадыр менә бу җәмгыятьтәге ышанырга теләмәү тенденциясе. Мин аны ышанмау дип уйламыйм. Ул ышанмау түгел. Барыбер анда нидер ышану бар. Ышанырга теләмәү дигән бер. Әйе, ышанырга теләмәү. Ләкин шул ук вакытта менә ышанырга теләмәсәң дә инде, син ярый вакцина казатмасаң, битлек кияргә теләмәсәң дә, ниндидер үзеңә ниндидер бер сәбәпләр уйлап чыгарсаң да, монда җаваплылык хисендә онытмаска кирәк, чөнки синең битлек киеп керүең кибеткә бер диабетикны саклап калырга мөмкин. Синең вакцина ясатуың вакцина ясатырга ярамаган кешене саклап калырга мөмкин. Менә мондый дәрәҗәдә фикер йөртә алырлык үсеш кирәк микән инде аңа? Ниндидер узан кирәкме аңа? Нинди җаваплылык? Мин бөтенләй маңа өметләнмим дә. Хәзер бәлки бардыр, ул барлыкка киләдер, менә бу коллектив җаваплылык, күмәк. Мин бит үзем генә түгел, мин башкаларга да, башкалар өчен дә җавап бирәм дигән әйбер бәлки тора-бара барлыкка килер. Менә хәтерлисең, менә бу изоляция сүзе чыккач, үз изоляция сүзе чыккачтан, төрле мероприятиялар тыелгачтан, туйлар, никахлар, зур җыелышлар, халык качып, идән асты никахлар уздыра иде. Идән асты туйлары, ягъни чакырырга ярамый, әмма администрация белмәсә, димәк, ярый дигән мәгънәдә. Качып артистлар чакыралар иде. Әйткәнемчә, халык коронавирустан түгел, ниндидер штрафлардан гына курка. Әгәр моның өчен штраф түләмиләр, түләсе юк икән, димәк, куркасы юк. Шундый бар иде, күренешләр күп иде. Теге авылга кайтырга чыгып чапкан кешеләр бар иде, Мәскәүләр, изоляция вакыты җитүгә, изоляцияны каникул дип хис итеп, үзләренең әтиәннәр, әби-бабалар яшәгән авылларга чыгып чабалар иде. Бу бит инде шулай ук җавапсызлыкның бер төре. Кайгыртучанлык җитми дигәнне аңлата. Чөнки син үзеңне түгел, менә мин бит әле чирләмим, минем бөтен бер симптомым да юк, минем якын тирәмдә берәү дә чирләми дип кайтып керәсең, ә син бит үзең чирләмичә йөртүче булырга мөмкин ул вирусны. Бу да бик куркыныч. Рима, үзеңнең хәлең ничек? Синең ничек башланды бу ковид? Бу хәл башланды якшәмбе көнне. Братна элек якшәмбе көнне. Бүген минем Аллага шөкер бик яхшы яңалык, бик яхшы хәбәр. Мин моңа сөенеп туя алмыйм. Мин төнге 1дә исләр сизә башладым. Исләр кайтты. Бу минем өчен терелеп бетүдән дә яхшырак хәбәр үзем өчен. Әле тагын братна изоляциядә утырырга кирәк, тагын бер тапкыр тест тапшырырга кирәк. Әмма мин инде всё, терелү юлына бастым дип үземне ышандырып куйдым. Чөнки исләр ул шундый кирәк әйбер. Үзеңнең яшәгәнеңне аңлый башлыйсың. Мин бит яшим, бу дөньяның төрле исләрен сизәм дип, ниһаять мин кахва эчә алдым, үзем яраткан кахваны. Нәрсәдән башланды? Тереп баш авыртты. Үтереп, менә анымнан кая качырга белеп булмый иде. Әлбәттә температура, югары температура һәм ютәл. Ул башка ютәлдән аерылмый, ул җиңел генә, ул ниндидер теге кабыргаларны авырттыра торган ютәл түгел. Ютәл һәм баш авырта бик нык. Салкын тиюне болай да бик авыр кичерәм, ләкин инде берничә ел авырганым юк иде. Менә бу ковид вакытында, пандемия вакытында мин бер тапкырда салкын тиеп авырмадым. Болай итеп авырганым юк иде. Көчле итеп, прям башлары авыртып. Һәм мин уйладым, нигә табибка барып килергә кирәк. Табибларга барырга яратмасам да, киттем, өстерәлеп киттем.
табибка. Әмма табибы бик яхшы апа иде, бик ачык күңелле, позитив. Русиядә алар бик сирәк әйбер, дефицит әйбер. Шундай кешечә синең белән шундай җылы итеп дус кызы белән аралашкан сымак аралашулар. Менә мин әйткән антивирус препаратларын язып бирде. 10 көннән соң тагын бер тапкыр тест ясарга килерсез диде. Кайтарып җибәрде. Һәм миңа шундай, шуннан ук җиңеллек белән мин чыктым кабинеттан. Мин уйлыйм, табиб, хәтле табиб шундай җиңел генә менә бу ковид дигәннегә карады, симптомнарына. Ой, сиңа хастаханәгә ятырга кирәк тә димәде. Ой, үләсең икән дә димәде. Ой, барысы да начар да димәде. Теге шундай җиңел генә, теге ой, шулаймыни. Менә шу даруларны эчтә, яхшырак булыр диде, кайтарып җибәрде. Димәк, микән бар да яхшы булачак. Даруханәгә кереп даруларны алдым да, 2 көннән миңа инде хәл керде. Баш авыртуы да бетте. Ютәл дә кимеде, температура төште. Һәм мин менә бу 2 көннән соң исләр югалды. Һәм менә мин иссез интектем була. Бер атна түгел, бер атна. Булай симптомнар әлбәттә куркыныч. Менә әйтүчләр бар, мин прививка ясатканчы чирлим дә, минем антитәнчелекләр барлыкка килә. Чирләсәң яхшырак дип. Юк, яхшырак түгел. Әле аның күпмеләре булачак, нәтиҗәләре. Минем менә бу табиб булып, медик булып, шәфкать туташы булып эшләгән дусларым әйтеп тора. Менә шундый булачак, хәтер начараячак. Менә бу булачак, нәтиҗәләр булачак дип. Бу әлбәттә бер дә нитми, куандырмый, бер дә сөендерми. Теге психикага бик тәэсир итә. Күңел төшенкелегенә бирелә башлар кешеләр. Башка органнарга бәрә, мәсәлән, йөрәккә бәрә, башка әгъзаларга бәрә дип. Бу бер дә сөендерми, әмма миңа калса, моны алдан белеп торсаң, моңа әзер булсаң, миңа калса яхшырак. Мин үзем шундый фикердә. Иссизмәү дисең, ул бер яктан караганда, шуп кебек инде ул, уйлыйсың, шуп. Ләкин кем белән сөйләшмә, иссизми башладым диләр дә, һәм сөйлиләр. Ничек алар шул кадәр иссизмәүгәннәр, ничек аның шул кадәр авыр әйбер икәнлеген. Чынлап та шундай сәер әйберме ул? Менә ул куркыныч та инде бер яктан караганда, менә иссизмисең, синең анда бер нәрсә булырга мөмкин. Аны да искә алырга кирәк. Мин мәсәлән, исне бик яхшы сизәм. Мине өйдә менә бу теге шымчы диләрме әле, эзли торган эт сымак кулланалар. Мин суыткычта 2 көн ачып утырган, мәсәлән, кайдадыр ерактагы банкадагы сөтне таба алам. Чөнки үй буйлап менә пыр туздырып эзләп йөрим. Каяндыр ниндидер ис килә дип. Бу минем шундый теге бүтән талантым булмаса да, шундый талантым бар дигәндәй. Һәм кинәт кенә кисәк кенә ис югалды. Мин йөгереп тикшерә башладым, кахваны иснәп карыйм, мәтрүшкәне иснәп карыйм, бал иснәп карыйм, берсеннән дә ис килми. Һәм син уйлыйсың, тормыш туктады, просто туктады тормыш. Чөнки син менә бу тормышның яшәү тәме бирә торган, яшәү хиссе бирә торган әйберләрен сизмисең. Что дальше анда? Алда нәрсә? Ишетми башлыйсыңмы, тагын нәрсә дип уйлый башлыйсың. Шундый паника башлана. Икенчедән, иң курыккан әйберем кичә генә булды. Безнең фатирда газ плитәсе. Һәм мин кухнядан чыккан арада газ сүнгәндә, һәм газ чыгып утырган. Ярый әле балконнар, тәрәзәләр ачык, тышта җылы. Мин 5 минуттан керүгә, ул хәтле берни дә булмады. Ә бит бар олы кешеләр, алар бөтенләй оныта торган кешеләр, кухняда нәрсәдер куйганын, нәрсәдер пешергәнен. Алар бит сизми дигән сүз бу исне, газ исен. Әле ярый түгел инде, шулай ук начар, мисал, кеше үзе генә нитеп калмый, газдан җәфа күреп үлеп, шәһәр фатирларында, берничә катлы йортларда син бөтенләй бөтен йортны күккә очырырга мөмкин. Бу шулай ук куркыныч әйбер. Әле менә бу өлкән яшьтәге кешеләр чирләсә, яки син чирләсәң, сиңа килеп ярдәм итә алучы да юк. Чөнки берәүнең дә килеп чир юктырасы килми. Изоляция кирәк. Изоляциядә утырган кеше, менә шулай үзен өйдә карый ала торган кеше дә менә бу сизмәү аркасында әллә нинди җәфага очрарга мөмкин. Куркыныч әйбер. Аллага шөкер, менә шунысы да бик зур ярдәм булды. Мин авыргачтын, миңа бик күпләр язды. Нәрсә белән ярдәм итим, берәр әйбер китерергәме, даруларың бармы,
ашарыңа бармы, мен инде башта курыктым, булар әллә килергә җыена дип, яңадан соң гына теге курьер, теге китереп бирү дигән бер искә төште. Минем барысы да бар, минем барысы да яхшы, минем куркырлык түгел. Һәм бөтенесе дә кызыксынды. Үзләре авырган кешеләр үзләренең нидер лайфхакларын әйтте. Мәсәлән, табиб биргән дарулар бар ковидны дәвалар өчен. Һәм тагын сөйләш, киңәш яки башкалардан белеш ковидтан соң менә бу организмны торгызу турында. Анда бәлки препаратлар түгел, дарулар түгел, ниндидер башка натураль әйберләр. Ләкин анысы да бик мөһим дип. Чөнки организм өчен нәтиҗәләре, йогынтысы, тәэсире бик көчле. Ковидның үзеннән соң да әле ни кирәк дип. Һәм менә бу кешеләрнең ничек дип әйтим, игътибары менә шулай мин бит әле менә авырганымны белгәчтен шалтыратып тикшерә башладым соңгы 2 атнадагы контактларны. Анда барысы да син мине йоктыргансың икән, син миндә шундый булган икән дип паникага бирелмиләр. Алар шунда ук, вот, менә шулай эшләргә кирәк, менә булай итәргә кирәк. Барысы да киңәш белән тотына, шалтырата башлыйлар. Римма шулай, булай. Бу бик ярдәм итә. Син үзең генә калмыйсың, синең үзеңнең төркемең бар шундай, сиңа ярдәм итә. Бу бик җиңеләйтә тормышны. Төшенкелеккә бирелмәскә, ләкин шул ук вакытта битарафта калмаска бу әйбергә. Бу зәхмәт бар, ләкин аңа каршы да чаралар бар, ысуллар бар. Сау сәламәт булыгыз. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм аның алып баручылары Эльвира Гарипова һәм Рима Гомәрова булды. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.